Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Россияда мәктәпләрнең иминлеген тәэмин итүнең бердәм системасы булдырылачак. Владимир Путин шундый бурыч куйды. Единый подход к обеспечению безопасности и антитеррористической защищенности образовательных организаций. Тулырак Фәрүзә Мәҗитова. Изге ай Рамазан тәмамланды. Иншаллах, Татарстан мәчетләрендә бүген мусульманнар бер тавыштан үлгәннәрнең рухына һәм яраланганнарга дугалар кылыныр. Бүген мөселманнар өчен мөһим вакыйга Ураза гаете. Татарстанда бүген ничек узды? Илгиз Шәкүров. Эш автохәләкәттә 11 корбан. А он даже не удосужился приехать и уточнить, что у него происходит. Татарстанда юл хәрәкәте иминлеге өчен нәрсәләр эшләргә җыйналар? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Кемнәр финиш сызыгында, кемнәр артта кала. Безнең республикада үзебездә җитәрлек объемны без үстерәбез дә, эшкәртәбез дә. Республикада язгы кыр эшләре ничек бара, кайчан тәмамланачак? Гөлнас Сайфетдинова. Кытышкыч койгы һәм вәхшиләрчә җинаят. Россия президенты Владимир Путин Казан гимназиясендә килеп чыккан фаҗиганы шулай дип атады. Бүген ул хөкүмәт әгъзалары белән уздырган утырыш 1 минут тынлыктан башланды. Россия президенты бу очрашуда берничә бик мөһим йөкләмә бирде. Атыш вакытында мәктәптә булган барлык балалар һәм укытучыларны тернәкләндерү курсларына җибәргә, мөгаллимнәр белән башка хезмәткәрләргә дәүләт бүләкләре бирергә, һәлак булучы һәм зыян күрүчеләрнең гаиләләренә ярдәм итәргә, корал алу тәртипләрен катгыйландырырга. Киңәшмәдә яңгыраган тәкъдимнәрне Фәйрүзә Мәҗитова җиткерер. Произошла страшная беда. Жертвами варварского преступления стали дети и учителя 175-й гимназии. Россия халкы Казан белән бергә кайгыра ди Владимир Путин. Килеп чыккан фаҗига бу очрашуның төп темасы иде. Татарстан. Все, кто столкнулся с бедой, пострадавшие семьи, безусловно, получат всю необходимую поддержку и помощь. Сейчас самая неотложная, самая главная задача – борьба за спасение жизни пострадавших. Я знаю, что среди них дети с очень тяжелыми ранениями. И хочу пожелать всем раненым выздоровления, передать слова поддержки их семьям. Президент беренче шитеп атыш вакытында балаларны коткарып калу өчен бар көчен биргән мөгаллимнәр һәм башка хезмәткәрләргә дәүләт бүләкләре бирергә тәкъдим ясый. Никто не покинул свой пост. Все исполнили свой профессиональный долг и человеческий долг. Я прошу внести предложение о награждении государственными наградами учителей и других сотрудников гимназии. Президент зыян күрүчеләрнең хәле белән айрым кызыксына. Министр Михаил Мурашко әйтүенчә, фаҗига булган урынга ашыгыч ярдәм машиналары 7 минутта килеп җитә. Бер юлы 36 бригада ярдәм күрсәтә. 18 бала һәм 3 өлкән кеше хастаханәгә озатыла. Өйләренә кайтып киткән балаларга психология ярдәме күрсәтелә. Кичә хәлләре аеруча катлаулы булган 5 бала һәм 3 өлкән кешене МЧС самолеты белән Мәскәүгә күчерделәр. На сегодняшний день хочу доложить, что Мәскәүдә хәлләр аеруча катлаулы булган 3 балага кичә кич операция ясалды. Аларга хирургия ярдәме күрсәтүне дәвам итәбез. Икесенең хәле бик авыр. Берсе өчен куркырлык түгел. Калган балаларны дәвалауны дәвам итәбез. Казанда 15 бала хастаханәдә, берсе кичә иенә җибәрелде. Казанның балалар хастаханәсендәге барлык укучыларның да хәле тотрыклы. Бүген иртән берсе палатага чыгарылды. Медицинадан иминлек мәсьәләләренә күчәләр. Владимир Путин илдә мондый хәлләр кабатланмасын өчен нинди чаралар күрергә кирәклеге турында кызыксына. Я поручаю правительству уже в самое ближайшее время внедрить единый подход. Вот это очень важно сказать. Единый подход к обеспечению безопасности и антитеррористической защищенности образовательных организаций. У нас в целом система выстроена, но многое отдано на решение местных властей и самих школ. Должен быть единый подход в целом по стране. Росгвардия башлыгы берничә тәкъдим җиткерә. Корал сатып алу яшен 18-дән 21-гә күтәрергә, медицина белешмәсен бирү вазифасын шәхси клиникалардан дәүләтнекенә күчерергә, мәктәпләрне күзәтү системасы белән тагын да яхшырак җиһазларга, шәхси сак оешмалары эшен финанслауны хәл итәргә. Нам необходимо также Безгә сәламәтлек саклау министрлыгы белән бергә коралга рөхсәт бирер алдыннан психология тесты уздыра башларга кирәк. Моннан тыш ау билеты алгандагы таләпләрне кырысландырырга тәкъдим итәм. Башта яшь хәрби курсын узсыннар.
Татарстан президенты Владимир Путинга берничә тәкъдим җиткерде. Психиатрия хезмәтенең җаваплылыгын арттыруны сорады. Республикада коралы булган һәр кешене тикшерә башлауларын хәбәр итте. Һөҗүм вакытында мәктәптә булган 714 баланы да табиблар тикшергән инде. 145 бала һәм 89 ата-ана психологик ярдәм алган. Мәктәпкә быел капиталь ремонт ясалачак. Ә балалар һәм коллективның җәйге ялы оештырылачак. Хотел бы прежде всего поблагодарить вас за оперативную помощь. Наши коллеги с Москвы сразу прибыли, и первичная помощь, конечно, была оказана. Вот 8 пострадавших, самых сложных, мы имели возможность переместили, и оказывается помощь уже в Москве. Якын кешесе һәлак булган 6 гаиләгә матди ярдәм күрсәтелгән инде. Акча күчерүне дәвам итәләр. Банк кредитларны ябу буенча эш башлаган. Эта работа начата. Значит, у нас вот каждый день будет встречи. Я сам планирую встречу вот со самими погибших. И наши банки обратились, если есть у кого какие-то кредиты, если есть необходимость реабилитации, мы все эти вопросы доведем до достойного уровня. Инде бер сәгатьтән билгеле булганча, Акбарс банк зыяны күргән гаиләләрнең кредитларын ябарга карар кылган. Калган банкларда бу эшкә әзерләнә. Фәйрүзә Мәҗитова, Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы. 75-нче гимназия янәшәсендәге вакытлыча мемориалга халык агымы хәтта төнлә дә туктамады. Һәлак булган укучылар һәм укытучыларны искә алырга йөзләгән кеше килә. Чират чакрымнарга сузыла. Монда казанлылар да, башка шәһәр һәм район кешеләре дә бар. Күбесе гаиләләре, балалары белән килә. Мемориалга уенчыклар, чәчәкләр салалар, ак һәм кара шарлар бәйлиләр, шәмнәр кабызалар. Мәктәп кыймасына ак тасмалар эләләр, кайгы хәсрәт сүзләре язылган хатлар калдыралар. Казандагы фаҗига беркемне дә битараф калдырмады. Бүген бөтен дөнья мөселманнары ураза гаетен билгеләп үтә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бу уңайдан татарстанлыларга мөрәҗәгать белән чыкты. Кызганыч Рамазанның соңгы көннәрендә Казанда кытышкыч җинаять кылынды. Бу фаҗигада гөнаһсыз укучы балалар һәм мәктәп хезмәткәрләренең гомере өзелде. Православие һәм башка диннәрне тотучылар белән бер рәттән республика мөселманнары хәсрәтле көннәр кичерә. Һәлак булганнарның рухына багышлап дуга кылына, яралыларның тизрәк савыгуын сорап Аллаһка мөрәҗәгать итә. Мондый аяныч хәл кабатланмасын өчен мөмкин булганның барысында эшләрбез дип Ураза гаетендә һәрберебезгә бәхет, сәламәтлек һәм иминлек телим дилә мөрәҗәгатьтә. Бүген республиканың барлык мәчетләрендә без фаҗигада һәлак булганнар рухына дуга кылабыз. Безнең дугалар аларга бик кирәк. Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин иртәнге вәгазен шулай дип башлады. Гаит намазын республиканың 1000 ярымнан артык мәчетендә укыдылар. Казанның тарихи үзәгендәге Галиев мәчетенә президент Рөстәм Миңнеханов килде. Иртәнге дугадан соң мөселманнар өйләргә тарала. Бу көнне гаиләләре белән табын янында дәвам итәләр. Илгиз Шәкүров репортажы. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Иртәдән үк Казанда азан тавышы яңгырый. Ул изге Рамазан аеның тәмамлануын белдереп мөселманнарны намазга чакыра. 30 көн дәвамында алар ураза тотты. Быелгы гаит намазы да пандемия шартларында уза. Шуңа күрә килүчеләр битлектән күбесе үз намазлыклары белән ара калдырып утыралар. Залда ул яшьтәгеләр сирәк. Алар ТНВ каналы аша турыдан-туры трансляцияны карый алды. Без турыдан-туры трансляцияләүдә сезне Казан мәркәзе тарихи гыйбадәтханәләренең берсе Галиев мәчетеннән сәламлыйбыз. Казанның Галиев мәчетендә мөфти вәгазь сөйли. Бар да элеккечә кебек, ләкин быелгы намаз Казандагы фаҗигада һәлак булучыларны искә алудан башлана. Рамазанның соңгы көннәрен кытышкыч фаҗига тетрәтте. Казан мәктәбендә балаларга мылтык төбәп аткан бер йырткыч республикабызны матәмгә салды. Балаларын һәм якыннарын югалткан гаиләләр нинди тирән борчулар кичергән сүз белән әйтеп бетереп булмый. Бүген һәлак булганнар рухына һәр Аллаһ йортында дуга кылынды. Яралыларның савыгып чыгуын теләделәр. Үз чыгышында Камил хәзрәт мөселманнарга ураза тотканнары, ифтарлар уздырганнары, таравихка йөргәннәре өчен рәхмәтен әйтә. Мөфти Татарстанлыларга Рөстәм Миңнехановның мөрәҗәгатен дә җиткерде. Президент бүген үзе дә залда иде. Кайгы Татарстанлыларның бердәмлеген тагын да ныгытыр һәм мондый аяныч хәлләр кабатланмасын өчен мөмкин булганның барысын да
эшләрбез дип ышанам. Ураза гаетендә һәрберебезнең күңеле иман нуры, мәрхәмәт һәм мәхәббәт хисләре белән тулып торсын. Бүген республиканың һәр мәчетендә ураза гаетен зурлап билгеләп үттеләр. Бәйрәм намазына килүчеләр шул кадәр күп, мәчетнең 2 катында инде урыннар калмады. Шуңа күрә мөселманнар хәтта урамда да утыралар. Моны алдан уйлап мәчетнең ишек алдын кичә тәртипкә дә китергәннәр. Бу көннәрдән инде кайгы фаҗигалар булды. Шушы кешеләрнең урыннары җмакта булсын дип, дуалар укып киттек дип уйладык. Аллаһ Тәала шушы изге айда безгә мөмкинчелек бирә. Үзебезнең начар гамәлләрдән тыелып торырга, үзебезнең нәфсебезне өйрәтергә. Улымны беренче тапкыр килдем. Ел саен киләбез. Бик шатланып киләбез. Дингә якынлаштырырга тырышабыз. Мин быел инде 2нче ел ураза тоткан, хатын күптән тота. Җиңеллек, күңелгә рәхәт. Хәйрле иртә. Гает көнне мәчеттәге чаралардан тыш туганнарның хәлен белү, кунаклар чакыру, балаларга бүләкләр бирү киңәш ителә. Менә 7 яшьлек Айзилә һәм 4 яшьлек Даниярның да әтиләре күчтәнәч белән кайткан. Әтибез инде мәчеттән кайткач, балалар белән каршы алабыз, ул безне үзенең бүләкләре белән каршы ала. Бу көнне өйдә табай су чыгаруда шарт. Матур йола Сәләховлар гаиләсендә дә бар. Әти белән әни бер көндә калдырмыйча ураза тотканнар. Балачактан менә шундый матур бәйрәм булып калсын өчен менә ала берсә 2нче елга инде улым белән бергәләп иншалла мәчеткә барырга уйлар бар. Ала берсә бергәләп киләсе ураза гаетләрендә шулай күрергә насыйп итсен. Һәм мондый теләк бүген һәр мөселманның телендә. Рамазан ае сынауларга түзәргә, игелек кылырга һәм шөкр итәргә өйрәнә торган вакыт. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗаәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Ураза гаетеннән соң Рөстәм Миңнеханов Галиев мәчете янәшәсендәге Мөхәммәдия мәдрәсәсенең төзекләндерелгән бинасы белән танышты. Аны Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин озатып йөрде. Яңартылган бинада 7 уку сыйныфы, укытучылар, намаз уку, информатика бүлмәсе урнашкан. Шулай ук мөмкинлеге чикле кешеләр өчен дә уку залы бар. Мөхәммәдия мәдрәсәсенә 1882 елда нигез салынган. Ул Россиядәге иң борынгы ислам уку йортларының берсе санала. Хәзер биредә 1200 шәкерт белем ала. Укыту татар һәм гарәп телләрендә алып барыла. Мәдрәсәдә 28 мөгаллим эшли. Республика президенты мөфти белән мәдрәсәне техник һәм методик яктан җиһазландыру, белем бирүнең сыйфаты хакында фикер алыштылар. Биналарны төзекләндерүне дәвам итәчәкләр. Вот эту часть сейчас надо делать. Вот эту часть, вот эту надо. Где она? Вот здесь будет? Вот эту часть. Рамазанның кешеләрне бер-берсенә якынайта торган ай булуын без бүген Татарстан шәһәр районнарында гаетләрдә дә күрдек. Һәр кайда кеше күп иде, балалары белән киләләр. Гает намазлары Ярчаллының 15 мәчетендә укылды. Нур Ихлас мәчетенә 1000-гә якын кеше җыелган. Узган ел пандемия белән бәйле рәвештә булай ишашып булмаган иде ди халык. Казанда булган фаҗигада һәлак булучыларның рухына дуа кылып, зыян күрүчеләрнең тизрәк сауыгуын теләделәр. Намаздан соң өйгә ашагалар, анда мул табын, сый, нигъмәт көтә. Аллаһы Тәгалә биргән иман байлыгы. Әлмәттә дә бүген иртәдән һәр тарафта азан яңгырап торды. Нефтчеләр каласында изге бәйрәмне барлык шартларын туры китереп уздырдылар. Мәчет эшләрендә дә, гыйбадәтхана тирәсендә дә халык күп иде. Основная цель этого месяца, который мы с вами провели в поклонении, это было довольствие Всевышнего. Түбәнкамада яшәүчеләр Җәмигъ мәчетенә җыелды. Бирдә 1500 мөселман тигез сафларга тезелеп гает намазын укый. Салих хәзрәт Ибраһимов вәгазь сөйләгәндә Казандагы фаҗиганы искә төшерде. Ил көннәрнең имин булуын теләп дуа да кылдылар. Ни кызганыч соңгы көннәрдә моны шундый фаҗига безне тетрәндерде. Шуңа күрә гел туктамыйча дуа кылабыз. Ознакай районында 48 мәчет бар. Шуларда 3000-гә якын кеше гает намазын укып, Казандагы фаҗигада һәлак булганнар рухына дуа кылды. Гомумән көннәр шактый эссе булса да, ураза тоту кыен булмады ди халык. Рамазан аена авында районның һәр мәчетендә ифтар уздырганнар. Күңел төрләреннән чыккан салага шәфас булса иде. Аны ахыл бәйтләренә, сахабаларга, табагыннарга да хәер дуа сәламнарыбыз ишетә булса иде. Актанышта бүген гает намазын стадионда укыдылар. Бу ай бердәмлеккә, сабырлыкка өйрәтте ди изге чарага җыелган халык. Көн җылы булгач, һава торышы гаетне яңа форматта уздырырга мөмкинчелек биргән. Район башлыгы Энгел Фәттахов үз чыгышында кайгы уртаклашу сүзләрен дә җиткерде. Балаларның, әтияниләрнең кайгыларын әлбәттә уртаклашабыз. Дула торган фаҗига түгел, күреп торасыз аны.
Нурлат халкы берсен-берсе сәламләп хәл әхвал белешкәннән соң намаз укырга бер сафка тезелде. Дугаларның иштәлеге бүген кайда да охшаш иде. Аллаһ Тәгалә безнең илебезгә, безнең районыбызга тынычлык, иминлек насыйп этсен, бәла-казалардан, фаҗигалардан ерак итсен. Ниндидер сәбәп белән роза тотылмыйча калган икән, гайеттән соң аны тотып бетергә мөмкин. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү буенча хөкүмәт комиссиясе утырышы 1 минутлык тынлыктан башланды. Ул Әгерҗе шәһәрендә фаҗига булган көнне узган иде. Эш шунда ки республика юлларында бер артлы кытышкыч аварияләр булды. Шуларның берсе Әгерҗе районында. Анда 4 кеше үлә, тагын 2 көннән Чистай районында 5 кеше үлеменә китергән һәлакәт килеп чыга. Гомумән шушы 12 көн эчендә Татарстан юлларында 15 кешенең гомере өзелә. Аварияләрдә машина йөртүчеләр генә гаеплеме? Кемнәргә шелтә белдерелде? Юл хәрәкәте иминлеге өчен республикада нәрсәләр эшләргә җыйналар? Утырышта яңгыраган фикерләрне Рания Абдрахманова тыңлады. Әгерҗе Кызыл Наратлык трассасындагы 47-нче чакрым. Биредә килеп чыккан фаҗига турында хәзер менә бу чиремдәге янган эзләр, пыяла калдыклары һәм тимер кисәкләре генә сөйлим. 7 май көнне әлеге урында 2 җиңел машина капма-каршы бәрелешеп 4 кеше һәлак була. Шуларның икесе 3 һәм 9 яшьлек балалар. Юл билгеләре юк, асфальтның сыйфаты канәгатьләнерлек түгел, борылышлар күрсәтелмәгән. Трассаның шушы өлешендә генә юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләре 6 кагыйдә бозу очрагын ачыклый Ленар Габдрахманов. 100 чакрым аралыкталар 66. Трассаны карап төзекләндереп торырга тиешле оешма авария булгач та урынга килеп юл торышын карауны кирәк дип тапмаган. Моның өчен республика җитәкчелегеннән шелтә дә алды. Это дорога на балансе Главтотранс. Главтотранс юлында 4 кеше үлде, оешма җитәкчелеге үз территориясендә ни булганын да килеп күрми. Транспорт министрлыгына тикшерү үткәрергә кирәк. А он даже не удосужился приехать и уточнить, что у него происходит, грубо говоря, дома. Әгерҗе районында 793 чакрым юл исәпләнә. Соңгы 5 елда әлеге юлларда һәлакәтләр дә, үлүчеләр саны да кимемәгән. Урындагы җитәкчелек фото һәм видеокамералар санын арттыруны сорый. Районны икегә бүлүче Иж елгасының уң ягында алар җитәрлек, ә менә сул ягында аз диләр. Аварияләрдә нигездә шул тирәдә була икән. В целях повышения безопасности дорожного движения. Юл хәрәкәте иминлеген яхшырту өчен тагын 2 стационар камера куюны, тагын 1 мобиль камера алу мөмкинлеген карауны сорыйбыз. Безопасности дорожного движения. Фото һәм видеокамералар юл транспорт һәлакәтләре санын киметер иде диләр. Аварияләр киметүнең тагын бер усулы итеп, хәрәкәт агымнарын аеруны атыйлар. Һәлакәтләрнең яртысына кара каршы бәрелешү сәбәпче. Моннан тыш юл тамгаларын үзгәртүне кирәк дип саныйлар. Алар күренер-күренмәс булган җирләрдә быел 28 хәлакәт булып, анда 5 кеше үлгән. В этой связи в местах, где обгон запрещен, Шуңа тамга ясаганда термопластик файдаланырга тәкъдим итәбез. Буяудан айырмалы буларак, ул озак карак җитә, яхшырак күренә. Аеруча да куркыныч участокларда, үзәк сызыгында, юл кырыендагы сызыкларында тавышлы эффектлы итәргә кирәк дип саныйбыз. Предложение Ленара Ринатовича по разделительной отметке по предложению нанести пластиком. Давайте посмотрим и обсчитаем. От каждого вложенного рубля в обеспечение безопасности дорожного движения мы должны получать максимальный эффект. Катышчакта акчаның кадерен белмибез. Акчаның сыйфатын тапмыйбыз. Ула берләр белән эшләргә кирәк. Моннан тыш комиссия рәисе урынбасары самокатлар белән эшне тәртипкә салырга кушты. Кешеләрне автобусларда йөртү буенча аерым очрашырга тәкъдим итте. Җәяүлеләр юлны чыгу урыннарын яктыртуга да игътибар бирү кирәклеген искәртте. Әгерҗе районыннан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Башка яңалыкларга күчик. Республикада коронавируска каршы вакцина ясауны дәвам итәләр. Бүгенгә 283 меңгә якын кеше прививка кадаткан инде. Вакцинаны страховханәдә дә ясатырга була. Эш урыннарына мобиль бригадалар да чыга. Шуларның берсе бу атнада безнең телеканалга килде. ТНВ хезмәткәрләре вакциналар килә башланганнан бирле прививка кадата. Эш урынында тагын да уңайлы диялар, чөнки эфирны өзеп булмый. Кемнәр хәзер антитәнчекләр барлыкка килүен көтәчәк? Безнең репортаж. Яңа Гасыр телерадио компаниясының мәгълүмати программалар дирекциясе координаторы Зөлфия Закирова прививка ясатырга күптән карар кылган. Сырхауханәгә барырга вакыты юк. Эш урынына киләчәкләрен белгәч, иң беренчеләрдән булып теләк белдерә. Балалар да бар, әти-әниләр да бар. Шуңа күрә уйларга кирәк үзен турында, балалар турында, туганнарың турында. Яр бүлегендә эшләүче Никита Никитин октябрь айында коронавирус белән авырданды. Хәтта хастаханәдә ятарга туры килгән. Хәзер аны яктырудан курка, чөнки вирусның мутацияләнүе турында көн саен сөйләп торалар.
Работа такая, что... Безнең эштә көн сайын төрле кешеләр белән аралашырга туры килә. Әгәр хезмәткәрләргә прививканы оешмага килеп ясыйлар икән, нигә мондый мөмкинлектән файдаланмаска? Знаем, какие бывают последствия тяжелые, какие осложнения. Без хәзер коронавирусның нинди зыян китергәнен беләбез. Үзлегүчеләр, үлүчеләр бик күп. Шуңа мин ясатыргамы, юкмы дип озак уйламадым. Син үзең бу авыру белән симптомсыз авырсаң да башка кешеләргә бу авыру яптыргамыш. Шуңа күрә мин бу вакцинаны эшләргә булдым. Написана дата вторая вакцинация, это будет 2 июня. ТНВ хезмәткәрләренә вакцинаны Казанның 18-нче шәһәр хастаханәсе табиблары ясады. Коронавирусның штаммлары күп инде, поэтому сакланырга кирәк. Шулай ук без үзебезне дә саклыйбыз, үзебезнең туганнарыбызны, иптәшләребезне, коллегаларны кемшеләмәде. Бүген 25 хезмәткәр прививка ясатты. ТНВ хезмәткәрләренә вакцинаның икенчесен ясату өчен сырхауханәгә барырга кирәкми. Нәкъ менә 21 көннән 18-нче шәһәр хастаханәсе табиблары бирегә киләчәк. Шулпан Касыймова, Гадел Миндуваев, Яңа Гасыр каналы. Коронавирустан тагын 3 кешенең үлүе билгеле булды. 68 һәм 80 яшьлек хатын-кызлар һәм 83 яшьлек ир-ат дип хәбәр итә Республика штабы. Соңгы тәүлектә Татарстанда COVID-19 диагнозы тагын 35 кешегә куелган, 22 кешене хастаханәгә салганнар. Авыручыларның күбесе Яршаулыда теркәлә, монда 13 очрак, Казанда 8. Һава торышының кыры һәм аяз булуы республика кырларында язгы эшләрне үзлексез алып барга мөмкинлек бирә. Нурлат, Тәтеш, Зәй, Ютазы, Аксубай районнары чәчүне төгәлләү алдында. Атна 10 көндә республикада язгы кыр эшләрен тулысынча тәмамларга ниятлиләр. Авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров шундый фаразын җиткерде. Әзерлек эшендә без бу елны ныгы бардык дип әйтәсе килә. Әзерләүне семинасында, удобрениесында, ремонтларында, запчастларында, техника яңарту буенча да. Республика буенча бүгенгә күрсәткечләр төрле. Бу беренче чиратта әзерлектән дә түгел, һава шартларыннан тора. Көньяк районнарда эш финиш сызыгына якынлашса, төньяктагылар Югарыстан, Камытамагы, Арча, Соба, Әтнә, Яшелүзәндә әле мәйданнарның яртысы да чәчелмәгән. Шулай да дым җитәрлек, һава шартлары уңай, борчылыр урын юк ди министр. Чәчүлек мәйданнары быел узган елгы күләмдә 2 миллион 800 мең гектар. Бүгенгә барлык мәйданнарның 70%-тан артыгында эш тәмамланган. Аксубай, Алексеевск һәм Чистайда Карабыдай, Буада бурай чәчүгә керешкәннәр. 30 районда көнбагышка тотыналар. Шикәр чөгендерен чәчеп бетерәләр диярлек. Узган ел бәя артып, халыкны куркыткан Карабыдай мәйданнары киметелмәгән. Мәйданнары безнең үзгәрмәде. Безнең республикада үзебездә җитәрлек объемны без үстерәбез дә, эшкәртәбез дә. Бәя буенча инде ул тиге Ойрым сөйләшә дип әйтәсе киләме инде. Бәя бездә генә дә тормый. Мировой российский рынок, мировой рынокта үзенә влияниесен бирә. Но бәяне карасак, Татарстанда иң түбән бәя безнең округ буенча. Азык-төлеккә бәяләр артуны булдырмас өчен федераль бюджеттан республикага 650 миллион сум бүленгән. Ярдәм шикәр, көнбагыш мае, ипи пешерүче он җитештерүчеләргә кагыла. Язгы кыр эшләре быел 25 миллиард сумга төшәчәк. Чәчү өчен 3 миллиард ярым сумлык субсидия бирелә. Гомумән быел авыл хуҗалыгын үстерү өчен Татарстанда 12 миллиард сумнан артык дәүләт ярдәме каралган. Чәчмичә дә үсә торган балтырган белән көрәшкә дә финанслар бүленә. 21 миллион акча борщевикка бирелде. Һәр районда процедура баралар, через торги торговать итеп определяют подрядчик кем эшләячәк. Шуны бетерү буенча алда торган бурыч чәчүне тәмамлап, мул уңыш җыеп алу. Орлыкларның 98% сыйфатлы, ашламаларның узган елгыдан күбрәк кулланылуын исәпкә алганда, моңа өмет зур. Дөрес ашлама туплауга битараф караган районнарда булган. Гөлнат Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. 10 ел эчендә Татарстанда чүп күләме 2 тапкырга арткан. 7% калдыклар эшкәртелә, 90%-тан артыгы команда чүплекләргә бушатыла. Бу хәл табигатькә ничек йогынты ясый? Реальное время электрон газетасында укый аласыз. Декрет ялында булган әниләр 50-дән узган, әмма пенсия яшенә җитмәгән өлкәннәр яңа һөнәр үзләштерә ала. Беренче төркем җыелган, алар бухгалтерлык буенча курсларын сайлады. Гомумән карасак, исемлектә 200-дән артык белгечлек бар, хәтта үз эшеңне башлау белән дә бәйлеләре бар. 4000-дән артык кешене бушлай укыталар. Курслар демография илкүләм проекты буенча федераль акчалар хисабына финанслана. Яңа белем алыйм дисәң нишләргә? Моны Лия Хайретдинова белешеп кайтты. Рада вас приветствовать на наших курсах.
по бухгалтерскому учету. Бүген аудиторияда әниләр. Тиздән аларга декрет ялыннан чыгарга туры киләчәк. Гөлназ Әхмәдуллина 2 яшьлек кызын яслегә бирергә җыена. Элеккеге урынында эшләр өчен аңа бухгалтерлык белемен яңартырга кирәк. Менә мин бу курсларга килдем, чтобы аларны яңартыр өчен һәм отчетларны формировать итәргә өйрәнер өчен. Менә аны мин белмим. Мин аны менә монда өйрәнеп калсам, мин бик шат булар идем. Укыту демография илкүләм проекты буенча федераль акчалар хисабына алып барылачак. Курсларны 50 яшьтән узган өлкәннәр, декрет ялында булучы аналар һәм эшсезләр уза ала. Моның өчен работа в России порталында гариза бирү яки мәшгульлек үзәгенә мөрәҗәгать итү кирәк. Шунда ук белгечлекне дә сайларга мөмкин. Исемлектә алар 200-дән артык. Супруг открыл свою ферму. Ирем үз фирмасын ачты, хәзер шәхси эшмәкәр эшен алып барырга өйрәнергә кирәк. Декрет ялына кадәр мин кадрлар бүлегендә эшләдем, хәзер бухгалтер булырга укыйм. Татарстанда гуманитар икътисади белгечлекне Президент Академиясының Казандагы филиалында һәм КФУда алырга мөмкин. Техник белемне WorldSkills һөнәри осталыкны үстерү агентлыгында бирәчәкләр. Быел республикада 4000-нән артык кеше белем алыр дип көтелә, аларның 75% эшкә урнашачак. Есть непосредственно запрос от работодателя. Эш белән тәэмин итүчеләрдән гаризалар бар. Булачак хезмәткәрләрне без алар таләпләренә туры китереп укытачакбыз. Шулай ук монда эш урынын саклап калу өчен яңа һөнәр үзләштерүчеләр дә бар. Бездә белем алганнан соң кешеләр үз мәшгульлек белән дә шөгыльләнергә мөмкин. Республикада төркемнәр туплау эше әле дәвам итә. Әлегә 1100-дән артык кеше теркәлгән. Алия Хайретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көнья көнчыгыш, Бөгелмә, Бавылы, Азнакайда көн болытлы, төштән соң кабат аяза. Кояшлы антициклон тәэсирендә республикабызда температура тагын 1 градуска күтәрелә. Хәзер инде төнләдә җылы. Кайбер районнарда яшен булу ихтимал, яшен вакытында көчле җил көтелә. Төнья көнчыгышта 32 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста кичкә таба бераз болытлар күренгәләсә дә һава шартлары уңай саклана. Киләсе атнада температура тагын 1 градуска күтәрелә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелми, көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн аяз, кояшлы һәм бик тә эссе булачак. Температура 32 градуска кадәр менә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Ялмәт, Мамадышта көндез урыны белән көчле җил көтелә, явым-төшемнәрсез. Халык сынамышлары буенча май коңгызлары күп булса, корылып килә диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Благер 3 дару препараты аллергия билгеләрен бетерергә ярдәм итә. Беренче симптомнар күренә башлауга ук сусыз эчәргә кирәк. Благер тимәләре авызда эри. Благер сиропы балаларга да 1 яшьтән үк аллергиядан котылырга ярдәм итә. Благер 3-нең сихәте тәүлек буена җитә. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав даже на стадии некроза. Без операции, с помощью одного укола. Прямо сейчас запишитесь на прием в Доктор Ост за полцены. Доктор Ост федераль шелтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Казанда көн аз болытлы булачак, 28 градуска кадәр җылы, көн яктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 752 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 48%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.